بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala karşında bik күп төрле ümmetler var. Ümmetler, ягъни ул яраткан халыкларның ниндидер вакыт буенча яки пәйгамбәргә иярү буенча бүленүләре, төркемнәргә җыелулары. Менә шушы ümметләр арасында бар беренче килгәннәре, бар гасырның уртасында булганнары, бар инде соңгы килүчеләре дә. Аллаһ Тәгалә каршында соңгы пәйгамбәр булып һәм аңа иярүче соңгы өммәт булып тора мөселманнар һәм пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең халкы. Ягъни мәсәлән, без мөхтәрәм кардәшләр. Әлбәттә, безнең халык башка өммәтләрдән, башка халыклардан аерылып та тора. Мәсәлән, безгә кадәр булган халыклар булганнар озын буйлы, көчле, тышкы яктан безнең аерылуларыбыз. Алар башка телдә сөйләшкәннәр, аларның башка шөгыльләре булган, хезмәтләре булган һәм аларның башка шәригатьләре булган. Без инде ул халыклардан шулай ук аерылып торабыз. Хәзерге безнең техник прогресс белән, хәзерге безнең сөйләшүләребез белән, киенүләребез белән, үзләребезне тотулар белән. Шулай да, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безнең өммәт турында, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәте турында әйтә: "Кунтум хайра умматин ухриҗат лин-нас." Сез иң яхшы өммәт булдыгыз бөтен өммәтләр алдында да ди. Нәрсә бәрабәренә? Тәъмуруна бил-мәгъруфи ва танхауна ганил мункар. Сез изгелеккә чакырасыз, начарлыктан тыясыз ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өммәте чыннан да бөек өммәт һәм Аллаһ Тәгаләнең яраткан өммәте. Ләкин ни сәбәпле? Яхшылыкка чакыру һәм начарлыктан тыйган очракта гына. Алай булмаса, ул да Аллаһ каршында гынахлы бер өммәтләр булып китәр иде. Инде хәзер карап китсәк, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең өммәте турында нәрсә дигән соң? Мәсәлән, көннәрдән бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм елый. Һәм инде аннан сорала: "Син нәрсәгә елыйсың?" дип. Ул әйтә: "Я Раббым" ди. Безгә кадәр булган өммәтләр яшәгәннәр гасырлар буе. Мәсәлән, Нух алейхиссәламның өммәте яшәгән 1000 елдан артык. Һәм алар 1000 ел буе гыйбадәт кылып, 1000 ел буе намаз укый алганнар ди. Хәтта Бәни Исраил, ягъни без әйтәбез инде хәзерге яһүдләрнең аталары, аларның кавымнары да Муса алейхиссәламнан булган кавымнар, Якуб алейхиссәламның кавымнары да яшәгәннәр бик озак гомер. Безнең кебек кенә түгел. Хәтта 500 ел, 1000 ел алар да шулай гыйбадәт кылганнар, Аллаһ юлында йөргәннәр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Минем өммәтем бит әз генә яши ди, әз генә гыйбадәт кыла ала ди." Һәм Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә: "Мин синең өммәтеңнең гамәлләрен 10га тапкырлыйм" ди. Без мәсәлән бер намаз укысак, безгә ул 10 намаз булып языла. Бер хәреф укысак Коръәннән 10 хәреф намазы савабы бирелә. Менә ул, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең безне зурлавы. Уртача без 60-70 ел яшәсәк, Аллаһ Тәгалә каршында ул 600-700 еллык гомер булып санала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең башка өммәтләрдән тагын аермалары бар. Безнең мәсәлән, башка өммәтләр кебек гәүдәбез, тәнебез зур түгел. Хәзерге вакытта казылмалар табалар, анда кешеләрнең буе 4-6 метрлы скелетлар, сөякләр килеп чыга. Безнең халык андай түгел. Без хәзер кечерәйдек. 2 метр, метр 70, метр 60 буйда безнең хәзер буйларыбыз. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә:
минем халкымның буе кечкенә булды, ризык табырга һәм кием табырга җиңелрәк булсын дип ди. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте ул аермача бик бай өммәт түгел. Мәсәлән, безгә кадәр яшәгән кавымнар Сөләйман алейһиссәлам җиннәрне, кешеләрне, кошларны үзенә буйсындыра торган булган. Зур-зур нинди биналар төзегәннәр, игътибар итик пирамидаларны. Карыйк, мәсәлән, нинди шарында башка төзелмәләрне, андый хәзер төзелмәләр юк. Без хәзер таштан, бетоннан зур итеп салабыз, ләкин матурлыгы юк. Элекеге вакытта краннар булмаганда алар шуны эшли алганнар. Бездә моның кадәр, мөхтәрәм кардәшләр, кадәрәт байлык юк хәзер, алар белән чагыштырсак. Бу ни сәбәпле ди? Мөхтәрәм кардәшләр, монда да үзенең аның сәбәбе бар. Шушы байлыклар өчен әзрәк җавап бирер өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте бай түгел. Әйтик, Азиядә яшәгән мөселманнарны карасак, Африкада яшәгән мөселманнарны карасак, алар аермача бай түгел. Ләкин алар әзрәк җавап бирәләр шушы байлыкларына. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кавме, өммәте тагын бер нәрсә белән аерыла, ул соңгы өммәт дидек. Ләкин безнең соңгы өммәт булуыбызда да зур хикмәт бар. Без кабердә әзрәк ятабыз. Безгә кадәр килгән кавымнар, өммәтләр, алар инде кабердә. Ләкин җәннәткә һәм җәһәннәмгә әле алар билгеләнмәгән. Алар көтеп яталар хисап вакытын, кыямәт көнен. Без исә соңгырак кабергә керәбез һәм тизрәк чыгабыз, әзрәк көтәбез. Ләкин тагын бер аермасы бар, без кыямәт көнендә хисапка китерелүче беренче халык булабыз. Хәтта безгә кадәр килгән кавымнар, Нух алейһиссәламның кавымнары һәм башка халыкларның, башка пәйгамбәрләрнең, Муса алейһиссәлам, Давуд алейһиссәлам булсын, Сөләйман алейһиссәлам булсын, аларның өммәтләре бездән соң гына килә җавап бирергә, хисап кылынырга. Һәм ул гына да түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте шушы пәйгамбәрләр içində шаһид була. Мәсәлән, Нух алейһиссәламнан сорыйлар: "Син үзеңнең халкыңа вазифаңны җиткердеңме? Аллаһ сүзен ирештердеңме?" дигәч, аның халкы әйтә: "Юк, ирештермәде" ди. Без аннан бер нәрсә ишетмәдек ди, ул ялганлый ди. Һәм инде килә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте, халкы, ягъни без һәм әйтәбез: "Я Раббым, ул җиткерде бөтенесен" ди. Һәм бездән сорыйлар: "Сез каян беләсез соң моны?" дигәч, безгә инде Коръән һәм Коръәндә булар барысы да язылган. Һәм Коръәндә ялган булырга мөмкин түгел дип җавап бирәбез. Әнә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте ни дәрәҗәдә бөек өммәт. Әлбәттә, без шушы өммәткә керүебез белән горурланабыз. Аның өммәте булып китсәк иде дип хыялланабыз. Һәм хәтта элекеге вакытта, мәсәлән, сорыйлар иде таныш булмаган кешедән: "Син кем өммәтеннән?" дип. Әле минем дә шулай чарарга туры килде. Бер аэропортта, бу гарәп илләренең берсендә мин түбәтәй кигән идем дә, миннән сорый шушы паспортны алып регистрация үткәрүче: "Син кем өммәтеннән?" ди. Син гарәпкә ошамаган. Әйтәм: "Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм өммәтеннән." Әлхәмдүлилләһ ди. Шундыйлар да бар икән, шул илләрдән килгән кешеләр дә бар икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм өммәтеннән ди. Без Расулуллаһ өммәте. Без татарлар ислам динен күптән кабул иткән өммәт. Шуңа күрә дә үзебезнең бөеклегебез безнең шушы өммәткә керүебез белән аңлатыла. Һәм инде әлбәттә, ни сәбәпле без бөек? Ни сәбәпле без Аллаһка якын? Тә'муруна бил мәгъруфи ва танхауна анил мункар. Изгелеккә чакыруыбыз белән һәм начарлыктан тыюыбыз белән. Әгәр дә без изгелеккә чакырмасак, яхшы юлга кешеләрне эндәмәсәк, бузыклыктан аларны тыймасак, без бөек өммәт булмыйбыз. Безнең исемебез генә мөселман була. Без үзебезне түбәтәй киеп, елга 2 тапкыр мөселман дип атаячакбыз 2 гаиттә. Ләкин без бөек өммәтнең чын дәрәҗәсендә лаеклы уллары һәм кызлары булмаска мөмкинбез. Әгәр дә шушы изге юлны үзебезгә туры юл итеп
алмасак. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям безнең өчен һәр вакыт дугада, үзенең өммәте өчен кайгыруда. Ул вафат булган вакытта да өммәтем, өммәтем дип вафат булды. Һәм арабыздан безнең берәребез вафат булганда, гамәл дәфтәрләребез аңа күрсәтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям карый да кеше яхшы булса, әлхәмдүлилләh дип шатлана. Әгәр дә безнең гамәл дәфтәрләребездә начарлык күбрәк булса, ул безнең өчен дуга кыла, гөнаһлары кичерелсә иде дип. Менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям вафат булуга карамастан безнең өчен дә кайгырып ята. Һәм без аның ышанычын аклаучы өммәт булсак иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямнең әйткәннәре белән яшәп, Аллаһның тыйганнарыннан тыелып, кушканнарын үтәсәк иде, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.